Күптән түгел барлык укучылар һәм студентлар җәй бетте дип авыр сулап уку йортларына юлландылар. Ә кайберәүләр елмаюын яшерә алмыйча мәктәп бусагасын беренчегә атлап керделәр. Музыкаль биеклек өчен көрәшкән резидентлар үзләренең беренче белем бәйрәмнәрен хәтерлиме? Гомумән, алар нинди укучы булдылар икән? Мәктәп еллары белән аларны нинди хатирәләр бәйли? Бүгенге тапшыруда нәкъ шуны ачыкларбыз. Сәлам дуслар. Сезнең белән эфирда музыкаль биеклек хит парады. Мин Ранил Нуриев һәм без башлыйбыз. Дуслар, инде белгәнегезчә хит парадыбызның кагыйдәләре буенча без бер резидентыбыз белән сау булашырга мәҗбүр. Һәм ТМТV каналының рейтингы буенча без бүген эстрадабызның йөзек кашы Зәйнәп Фәрхетдинова белән сау булашабыз. Кызганыч, ләкин моны кагыйдәләр таләп итә. Тапшыру кысаларында біз бүгін Зәйнәп ханымның жырын соңгы тапкыр тыңлыйбыз һәм зур түземсезлек белән хит парадка әйләнеп кайтуын көтеп калабыз. Туган якка кайттым әле менә, сагындырган читтә гөл йөреп, хәтирәләр уяу Ballaşağım çığa yegerim, Yenkiler aman şuligenler, Kışıtanlar aman şuligen, Kırşılarga selam birim desem, Kimler isen kimler yok iken. Кадерле тамашачылар, шушы минутта музыкаль биеклектә өр-яңа резидент. Кем бүген хит парадыбызга аяк басачак? Биеклек өчен кызу көрәштә ул нинди позицияләр яулыйлар? Җавап экраннарда. Туган көн, бүләк бирә торган көн, матур сүзләр, зур теләкләр алып килә торган көн. Бәхетләр телим сиңа, шатлыклар телим сиңа, минем һәрбер җан сулышым, һәр яңа көнем сиңа. Син минем матур кызым, син минем таң йолдызым,
Хит парадыбызның 9-нчы баскычын яулаган резидентыбыз укытучы баласы. Мөгаен шуңадыр да ул бик акыллы, тәрбияле һәм талантлы булып үскәндер. Әлеге вакытта ул тормыш иптәше белән шундый ук 2 кыз тәрбияли. Сүз әлбәттә Ләйсән Гимаева хакында. Җырчыны мәктәп сүзе нәкъ беренче белем көненә, беренче укытучысына Шулпан апага алып кайта. Ләйсән әле дә Шулпан апа җитәкчелегендә мәктәп бусагасын атлап керүен хәтерли икән. Җырчыбызның беренче укытучысына зур сәламнәр юллыйбыз һәм аның җырына күчәбез. Ләйсән Гимаева, сөюле язмышы. Сөюнең нурлысын, татлысын, жылысын, тик синең қойныңда татыдым. Тормышым түгәрәк, мин анда күбәләк, син шәшкәм гөлемнең алтыны. Иңеңә сарылам, сағыштан арынам, ышығым әйірмә буранда. Янадыр ялдыра, күннен күн яқтырақ, мәхәббәт йылдызым син барған. Бар иткән барым син, гомерлек ярым син, табылган зиннәтле табышым. Язларым булгансың, наз булып тулгансың, син минең сөюле язмышым. Авырлык килгәндә, башымны игәндә, тоямын янымда терәгем. Күңелдән уелмас, җанымнан җуелмас, күкләрнең син алып бүләгем. Бар иткән барым син, гомерлек ярым син, табылган зиннәтле табышым. Язларым булгансың, наз булып тулгансың, син минең сөюле язмышым. Сөюле язмышым. Хит парадыбызның киләсе баскычында Рафаэль Латыпов.
Җырчы узган атнада гына 6нчы урын иясе иде. Ләкин атна дәвамында ул 2 позицияны югалтып, бүген 8нче урынны яулап тора. Киләсе атнада җырчы хит парадыбызның югарырак баскычын яуласын дигән теләк белән аның җырына күчәбез. Bir yılmayıp qaradın nige Partayıp min g'ashik yüzüne Ömür ütse de, şallar tırse de Üzüngni siyem, partlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzüngni siyem Partlık jitse de Şeşlerime ak düşer Yıl ötken sayın Birge canım yaşikşe Ömrünün meli Ömür ütse de Şallar tırse de Üzüngni süyem Vartlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzüngni siyem Partlık jitse de Turmuşumuzda bizim suyu yaltını Yep yeşerli günler Bakıp dügelimi Ömür ütse de Şallar tırse de Üzüngni süyem Partlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzüngni siyem Partlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzüngni siyem Partlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzüngni siyem Partlık jitse de Ландыш Нигъмәтҗанова кызганычка каршы беренче укытучысының исемен хәтерләми. Ничек инде алай дип җырчыны гаепләргә ашыкмагыз. Ландышка төрле сәбәпләр аркасында күп тапкыр мәктәп алыштырырга туры килгән. Һәр мәктәпнең үзенең беренче укытучысы булды дип искә төшерде җырчы. Ә мәктәп дигәндә Ландыш тизрәк өйгә кайту теләген генә хәтерли. Бу инде нормаль күренеш. Миңа калса, һәр укучы 10 ел уку дәвамында нәкъ шул теләк белән яши. Ландыш Нигъмәтҗанова бүген хит парадыбызның 7нче урын иясе. Иркем йөргән серле бакчаларда кызыл чәчәк алып кулыма мәхәббәткә юрап тажын үзә
мәхәббәт билгесе. Кулларыма җыеп алыйм да, чыгам иркен юлларыңа кабат. Сөюеңне сынап карыйм да, ярата, яратлый, ярата, яратлый. Юк бу чәчәк дөрес аңлатмый, мөмкин түгел ирекән яратмый, яратмый, ярата, ярата, ярата. Менә монысы дөрес аңлата, йөрәк сагышларын тарата. Менә монысы дөрес аңлата, йөрәк сагышларын тарата, йөрәк сагышларын тарата. Сентябрь Илназ Гарипов өчен депрессия чоры иде. Җырчы гомумән мәктәпкә баруны яратмаган, ә менә җәй һәм каникуллар аның күңеленә бик хуш килә. Әле дә булса 1 сентябрь көнне урамда астр чәчәкләрен тотып мәктәпкә барган балаларны күрсә, яки әлеге чәчәкләрнең исен сизә калса, Илназның күңелендә балача хатирәләре барлыкка килә. Һәм ул дөньядагы барлык укучыларны кызганып куя. Музыкаль биеклек хит парадының 6-нчы урынында Илназ Гарипов. Ни өчен диеп сорама, очраттым да яраттым. Сиңа гашыйк булганымны сизмичә дә калганмын. Ничек кенә тырышсам да, сине оныта алмадым. Хәзер инде синсез яши алмавымны аңладым. Син минем соңгы тукталышым, йөрәк сине үз итте. Ни өчен диеп сорама, яратам бетә китте. Син минем соңгы тукталышым, йөрәк сине үз итте. Ни өчен диеп сорама, яратам бетә китте. Бер хәбәр килсә әгәр, син яшәгән тарафтан, яхшы кәеф белән тулып, кызарып ата һәр таң. Ничек кенә тырышсам да, сине оныта алмадым. Хәзер инде синсез яши алмавымны аңладым. Син минем соңгы тукталышым, йөрәк сине үз итте. Ни өчен диеп сорама, яратам бетә китте. Син минем соңгы тукталышым, йөрәк сине үз итте. Ни өчен диеп сорама, яратам бетә китте. Син минем соңгы тукталышым, йөрәк сине үз итте. Ни өчен диеп сорама, яратам бетә китте. Син минем соңгы тукталышым, йөрәк сине үз итте. Ни өчен диеп сорама, яратам бетә китте. Син минем соңгы тукталышым, йөрәк сине үз итте. Ни өчен диеп сорама, яратам бетә
Музыкаль бейеклекнең чираттагы баскычында булган Илмира Сөләйманова Шаллы шәһәренең рус мәктәбендә белем алган. Җырчы яхшы укучы булса да, безнең һәрберебез кебек үк шаян гамәлләр дә кылганы булган. Шуларның берсе бөтен класс белән физкультура дәресеннән качу. Аннан тыш Илмирага тагын бер вакыйга өчен бик оят. 11нче сыйныфта математика дәресеннән ул 2 алып кайта. Хәзер инде нәрсә өчен икәнен дә хәтерләми. Ләкин әлеге хәл аның йөрәгенә кирип калган. Илмира Сөләйманова бүген хит парадыбызның 5нче урынында. Şeşlerime bağlı büttü yaz ile Biz kavuşkanlar günlerde yaz idi Devge bülek şeşekleri beylemleri Başlarımın şulşak eğlengenleri Devge bülek şeşekleri beylemleri Başlarım şu şağı eğlengenleri Taşı sular kağadılıkın Paytarıp yarlarına Paytardın mini mehebet Bekhteli yazılarıma Yeşik canım bu hislerini Yazlara sayın yanardı Yeşik ömrünü yaz edip yaratılıp Yeşik ömrünü yaz edip yaratılıp Siz geldik sayrı kışlar dallarda Paralap sayrar şunu tuğan alarda Biz birge bir şuna yaptık onlarda Yaratabız şuna mattır yazlarda Biz birge bir şuna yaptık onlarda Yaratabız şuna mattır yazlarda Taşı sular kağadılıkın Paytarıp yarlarına Paytardın mini mehebet Bekhteli yazılarıma Yeşik canım bu hislerini Yazılara sayın yanardı Yeşik ömrünü yaz edip yaratılıp Yeşik ömrünü yaz edip yaratılıp Sensiz yazlar yaz ikenini görmedim Sensiz nazlar naz ikenini bilmedim Benim yazım sen ikensin sen gene Senin yazın men ikenmin men gene Benim yazım sen ikensin sen gene Senin yazın men ikenmin men gene Taşı sular kağadılıkın Paytarıp yarlarına Paytardın mini mehebet Bekhteli yazılarıma Yeşik canım bu hislerini Yazlara sayın yanardı Yeşik ömrünü yaz edip yaratılıp Yeşik ömrünü
Мөнир Рахмаев математик фәннәр белән бер кайчанда дус булмаган. Әдәбият һәм тарих дәресләре физика һәм геометрия фәннәренә караганда күпкә җиңелрәк бирелә иде дип искә төшерде җырчы. Мәктәп елларын Мөнир бары тик җылы сүзләр белән генә искә ала. Нәкъ мәктәптә аның музыкага карата мәхәббәт хисе барлыкка килә. Җырчы өйдә дәресләр эшләгән булып кыланып, чын-чынлыкта наушниклар аша музыка тыңлап утыра торган булган. Әлеге хәйләне әтисе ачыклап ала һәм бәләкәй Мөниргә бик яхшы гына эләгә. Бүгенге тапшыруда җырчы лидерлар өчлегенә керә алмады, ләкин аның әле барысы да алда. Уңышлар Мөнир. Әйтерсеңлә күзгә карап, хушлаша кебек яшьлек, ә күңелдә булган дәртем 18дәге кебек. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Шаулы дәртә яшьлегемне һич җибәрәсем килми. Ияреп яшьлек картының күз яшьләрем тәгәри. Ияреп яшьлек картының күз яшьләрем тәгәри. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Узып барган яшьлегемне ничек куып тотарга? Кычкырам мин яшьлегемә, куша моңа туктарга. Кычкырам мин яшьлегемә, куша моңа туктарга. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Яшәп рәхәт дуслар булганда. Яшәп рәхәт дуслар булганда. Алсу Әбелханова нәни чагыннан ук җырлый башлаган. Укытучылар Алсуның талантын ачыклап, аны белем бәйрәмендә җыр башкаруын сораганнар. Әлеге вакыйга җырчы өчен бик кадерле булган һәм иң кызыгы, Алсу әле дә ул җырның сүзләрен хәтерли икән. Мәктәпкә укырга кергән елны Алсу Әбелханованың сеңлесе туа. Һәм нәни җырчы өстенә әнисенә булышу һәм бала карау авырлыгы йөкләнә. Шуңа да карамастан Алсу бик яхшы укучы була. Һәм ул бүген хит парадыбызның көчле эшлеген ачып җибәрә.
чуалган, адреслар югалган, безләргә үләннәр шупканнар. Тик ялгыз йөрәкләр, якын дус кирәккә, бер-берсен үзләргә чыкканнар. Эндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барын. Эндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барын. Язмышлар сулыга, ятларга юлыга, үкенеш яндыра бәгырне. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, йөрәккә бары син кадерле. Ягымлым хәбәр ит, кайда син, каякта? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик йөрәк мәхәббәт сагында. Ягымлым хәбәр ит, кайда син, каякта? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик йөрәк мәхәббәт сагында. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, үзләргә үләннәр шупканнар. Тик ялгыз йөрәкләр, якын дус кирәккә, бер-берсен үзләргә чыкканнар. Өндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барын. Өндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барын. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барын. Мин мәктәптә беренче сыйныфтан алып җырчы малай кебек танылдым. Чыгарылыш сыйныфына кадәр дәресләрдән тыш, төрле чараларда, концертларда һәм конкурсларда актив катнашуым аркасында укытучылар белән бик яхшы мөнәсәбәтләрдә идем. Яшереп тормыйм, төрле чараларда мәктәп исемен яклаган өчен укытучылар минем белән бик үк катгый түгелләр иде. Кем белә, мөгаен шуңадыр да мин мәктәпне 4 һәм 5 билгеләренә генә тәмамлаганмындыр. Минем өчен әллә ниләр эшлисең, миңа ни кирәген син бит белмисең. Теләсәң кояшны, ай йолдызларны ал, ләкин син күктә булсаң да кеше булып кал. Син генә язмышыңның түрендә, син үзең кояш, күңелеңнең күгендә. Син генә яшә елмаеп көлеп, син ул бер генә юк бүтән синең кебек. Килерсең мәхәббәт җилкәне белән, яхшылык һәр вакыт җиңгәнен беләм.
yıldızlarını al. Lakin kim gene bulsan da kişi bulup al. Sen gene yazmışının türünde. Sen özün koyar ko'nglingning kug'ida. Sen gene yaşayılmayıp gülüp. Sen ul birgina yok bu da senin köpek. Sen gene yazmışının türünde. Sen özün koyar ko'nglingning kug'ida. Sen gene yaşayılmayıp gülüp. Sen ul birgina yok bu da senin köpek. Dostlar, sizning yordamınız bilan menim Sin deb isimlangan jirim muzikal biyiklikning ikkinchi o'rnini yavladi. Bor narsani TMTV kanalining reytinglari hal etadi. Ham әлеге reytinglar bo'yicha biz bugun hit paradimizning oltin medalin jirchi Irkaga topshiramiz. Irkani birinchilik bilan chin ko'ngildan qutlaymiz ham onun klibin ekranlarda qarshi olamiz. Muzikal biyiklikning birinchi o'rni. Sandığaç dal dirегенде маңлана минем кышым, минем кышым. Миннен йырак-йыракларга киттеңме әллә ұшып, әллә ұшып. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугачтай мин моңланам, син сөйеклем кайларда. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда, айларда. Сандугачым талларда менәр идем айларга, айларга. Сине көтеп яна йөрәк кайларда, син кайларда, син кайларда. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугачтай мин моңланам, син сөйеклем кайларда. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда, айларда. Кышым сайрый өзле йөрәк уйларым синең хакта, синең хакта. Сине кетем кайт яныма, калма бәгърем, син ятка, син калма. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугачтай мин моңланам, син сөйеклем кайларда. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда,
Шулай итеп, дуслар, тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Мин Ралин Нуриев киләсе атнада якшәмбе кичке 6-да музыкаль биеклек хит парадында сезне көтеп калам. Һәм барлык укучыларга белемнәргә омтылуны, укытучыларга түземлелек теләп сау булашам. Пока!